Исәнмесез, эфирда атна яңалыклары тапшыру узган атна мөһим вакыйгалары белән сезне мин Лина Хәсәншин таныштырачакмын. 2021 елда Татарстанлылар арасында иң популяр онлайн язылу дәүләт хезмәте табибка кабул итүгә язылу булган. Медицина белгечләренә 13 миллионнан артык язылу теркәлгән. Бу барлык аризаларның 96% тәшкил итә. 2021 елда дәүләт хезмәтләре порталында популяр хезмәтләр арасында балага айлык пособие белгиләү өчен гариза бирү. Барлыгы шундый 65408 гариза теркәлгән. Балалар бакчасы өчен ата-аналар түләвенең бер өлешен компенсацияләүне белгиләү хезмәте дә иң кирәклеләр исәбендә. Бу хезмәт өчен Татарстанлылар 64970 тапкыр мөрәҗәгать иткән. Основной по МВД буенча инде основной бөтен нелер шул МВД буенча күпчелегендә бөтен госуслуга. Булай төрле нәрсә. Мин менә охотник разрешениелар алырга бөтенләй госуслуга белән бөтенесенә һәммәсендә шуны кулланабыз. Обычно на всякие детские выплаты, допустим, удобно очень через замена паспорта тоже уж это, не каждый раз, но удобно очень. Через госуслуги я в основном записана на прием к педиатру. Дәүләт хезмәтләре порталында һәр гражданинның үзенең ГИСИЯ, ягъни бердәм дәүләт аутентификация һәм идентификация системасы булырга тиеш. Россия хөкүмәте дәүләт хезмәтләре сайты аша популяр порталларда авторизация буенча эксперимент башлап җибәрде. Ул социаль челтәр яки игъланнар сайтына кергәндә бердәм ГИСИЯ күрсәткечләреннән файдаланудан гыйбарәт. Белгечләр аны уңышлы булуын раслый. Дәүләт хезмәтләре порталына күп функцияле үзәк аша да теркәлергә мөмкин. Бу ысул иң җайлысы. 2021 елны Әлмәт филиалында 26 меңнән артык кеше нәкъ шулай теркәлү узган. Моның өчен күп функцияле үзәккә алдан язылырга яки туры үзәккә килергә кирәк. 2021 елны Россия хөкүмәте дәүләт хезмәтләре порталында халыкның актив теркәлүе таҗлы вируска бәйле вазгыять нәтиҗәсендә QR-код системасы кертү белән бәйле. Күпчелек мөрәҗәгатьләр аутентификация һәм идентификация системасын раслау белән бәйле. Подтверждается учетная запись в день обращения в МФЦ. На портале государственных услуг проверка осуществляется от 1 минуты до 5 рабочих дней. Соңгы арада белгечләр Россиялеләрнең дәүләт хезмәтләре порталындагы исәп язмаларына бәйле мошенниклык очраклары ешаю хакында кисәтә. Сайт администрациясе файдаланучыларга аккаунтны яклау буенча киңәшләр белән хәбәрнамәләр җибәрде. Киңәшләрнең берсендә SMS хәбәрләр порталыннан алынган мәгълүматларны өченче затларга тапшырырга ярамавы ассызыклана. Дәүләт хезмәтләре порталындагы исәп язма кодыннан шалтыратып сораучыларга җиткермәү сорала. Хәзерге вакытта Татарстанда газлаштыру дәрәҗәсе 99,6% тәшкил итә. Бу Россиядә иң югары күрсәткечләрнең берсе. Шулай да әле республикабыз үсә һәм газ булмаган йортлар саны артканнан арта бара. Шулай да караңгылыкта өмет чаткысы пәйда булды. Татарстанда масштаблы газ үткәрү проекты башланды. Белгечләр фикеренчә, аның нигезендә республикада барлыгы 903 торак пунктта 18 мең шәхси йорт газлы булачак. Участокка кадәр газ кертелүгә кемнәр өмет итә ала? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Әлеге участоклар күп балалы гаиләләргә җир бирү турындагы закон кабул ителгәч тә формалаштырыла. Нәтиҗәдә 8-9 ел эчендә тулы бер микрорайон пайда була. Ләкин бу йортларның берсе дә табигый газга тоташтырылмаган. Гүзәл Нигъмәтуллина гаиләсе биредә җир кишәрлеген 2012 елда ала. Шундук йорт тергезүгә керешә һәм 7 елдан соң әзер йортка күчнәләр дә. Уңайлыклардан нибары электр линиясе. Шулай да Нигъмәтуллинар үзләре кыю казыта һәм өйне дә электр аша җылытуга кили. Электричество белән отопление булгач, безнең электричествога бик күп счетлар килә. 10-15 хәтле, 15 мең түләгән теге елны, бу елны экономить итә, безнең 10 меңгә чыга. Өйдә салкын инде. Газ үткәрүне Сәйд Камалетдинов урамында яшәүчеләр дә күптән көтә. Закон буенча күп балалы гаиләләргә биреләсе кишәрлектәр электр, су һәм табигый газ белән тәэмин ителгән булырга тиеш. Әмма чынлыкта бу таләп Әлмәт районында гына түгел, Россия буенча да үтәлми. Шуңа күрә Урсалның күп балалы гаиләләре дә җирле хакимияткә проблемаларын хәл итүне сорап сукмак салган. Менә уже 3 ел буена йөрибез, администрациягә дә язабыз хатлар, личный приемга да йөрибез, но бер үк ответ этот финансирование юк дип. Газ үткәрү өчен чыгымнар артык зур булу сәбәпле җирле хакимият бу мәсьәләне һәрвакыт кичектереп торырга мәҗбүр булган. Ләкин 2021 елның июнендә Россия президенты Владимир Путин газлаштырылган торак пунктлар шикләрендәге йорт хуҗаларының җир кишәрлекләренә газны түләүсез җиткерергә мөмкинлек бирүче законга кул куйды.
Основные критерии газификации. Газификацияның төп критерийлары мөрәҗәгать итүче физик зат, гражданинның торак йорт һәм җир участогына милек хукукы булу, газ куллану шәхси һәм йорт ихтыяҗларына бәйле булырга тиеш, эшмәкәрлек белән бәйле булмаска тиеш. Йорт хуҗалыклары әле газлаштырылган торак пункт чикләрендә урнашкан булырга тиеш. Специализированного населенного пункта. Социаль газлаштыруга Татарстан Республикасы буенча якынча 4 миллиард сум тотылачак. Шуларның республика казнасыннан 1,7 миллиард сум, калганны Газпром газификация җәмгыяте бүлеп бирәчәк. Аны республикада Газпром Трансгаз Казан тәкъдим итә. Барлыгы 1,2 мең километр газ үткәргеч төзелергә тиеш. Заявку на газификацию возможно направить следующими способами. На официальный сайт единого оператора газификации Российской Федерации www.connectgaz.ru, на электронную почту epoalmetizgaz 01info@tg.gazprom.ru, в абонентском отделе epoalmetizgaz, окно номер 1. Время работы с 8:00 до 11:00, с 13:00 до 15:30. Сәйет Камалетдинов урамында яшәүчеләр инде 2021 елда ук программа таләпләре буенча кирәкле документларны тапшырганнар. Шуңа күрә дә барысы да якын арада Әлмәтләр кебек газы булачагына ныклап өметләнә. Алтын туй еллар сынауына бирешмәгән олы мәхәббәтнең чагылышы ул. Ярты гасыр гомер бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Әлмәт районы Яңанәдер авылында гомер кичерүче Клара Булатова белән Нәфис Рафигуллин матур гомер кичергән парларның берсе. Габдулла Тукай исемдәге дәүләт премиясе лауреаты халык шагыйре Клара Булатова белән тормыш иптәше Нәфис абый шушы көннәрдә гомер бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Сарман районы Карамалы авылы кызы хезмәт юлында туган ягында түбәндәшү мәктәбендә башлый. Ә гаилә башлыгының тормышы хәрби хезмәт белән бәйле. Бер-берсен аңлап, иңне иңгә куеп үткән ярты гасыр гомердә авырлыкларны да бәхетле мизгелләрен дә бергә кичерә алар. Бүген Әлмәт районы Нәдер авылында гомер кичерәләр. Бала оныкларга сөенеп яшиләр. Da kelip şuşunday üzerinin nefislerin bizge verir, bizge tabi hiç şiksiz, şiksiz şuşu şiir verip yapmasa biz yaşayacak tutanlar. Yaşayımız yaşarga tiyişimiz. Bik zor rahmet sizge, sizde bulunuzga. 50 ел гомерне иңгә иң куеп яшәп әлеге пар үзара мәхәббәт, хөрмәт, ышаныч һәм тугрылыкларын халык каршында исбатлады. Клара апа ярты гасыр тату гомер кичерүнең серләрен безгә дә бераз ачты. Türkçe turam. Kim buluma paramazsa Татар хатыны. Юбилярны район бөтен дөнья татар конгрессының Әлмәт шәһәре бүлеге җитәкчесе Ландыш Зарипова, Әлмәт муниципаль районы башкарма комитетының ГХАТ идарәсе җитәкчесе Гүзәл Әмирова кутладылар. Гаиләгә шулай ук Татарстан Республикасы язучылар берлеге әгъзасы Рәфкат Шәхиев, язучылар уллары Марс туганнары, якыннары да соклану һәм рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Әлбәттә, инде тантана барышында Рәйлә Маннанова, Рамил Илалтинов башкарган җырлар да Клара Булатова сүзләренә композиторлар Роберт Андреев, Мөхәммәд Нур Хөсәенов язган танылган әсәрләр иде. Районыбызда яшәп килгән күркәм гадәт буенча алтын туйга җиткән парларның никахларын шулай рәсми төстә яңарталар. Бу халкыбызның гореф-гадәтләрен саклап, балалар, оныкларын дини һәм милли юллар үрнәгендә тәрбияли белгән гаиләләр кыйммәтлеген ассызыклау, милләтләрнең йөз аклыгы булган күркәм кешеләрне зурлау. Әлмәттә грек-рим көрәше буенча яшь спортчылар арасында Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Татнефть спорт комплексында оештырылган ярышларда 2002-2004 елгы көрәшчеләр көч сынашты. Әлмәтнең Олимпия резервындагы спорт мәктәбе көрәшчеләре бирдә яхшы нәтиҗә күрсәтте. Әлмәтнең республика беренчелеген уздыру урыны итеп сайлануы очраклы түгел. Әлмәт оештыру буенча да, спортчыларның нәтиҗәләре буенча да башкаларга үрнәк. Бу хакта Татарстан Республикасы спорт көрәше федерациясе башкарма директоры Нәфис Миңнебаев ассызыклады. Безнең монда 20 районнан артык район вәкиле катнашып, 66 якын көрәшче. Менә алар бүген ярышларда катнашканнан соң беренче, икенче, өченче урынга егетләр Казанда күнегеләр үткәрәчәкләр Казан Олимпия мәктәбендә. Ике кләмдә бер үк вакытта көрәшләр бара. 60-тан артык спортчы бөтен республикадан җыелган. Алар республика җыелма командасына керү өчен көрәшәләр.
Катнашучылар арасында 19 яшьлек Хакимжан Давронов та бар. 13 ел грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче спортчы, Россия беренчелеге җиңүчесе, күп тапкыр Иделбуй федераль округы җиңүчесе һәм призеры. Так как я выступаю регулярно на соревнованиях всероссийского уровня, Ил күләм ярышларда гел чыгыш ясыйм. Шуңа мондый ярышларда мин җиңәргә, алга таба үтәргә тиеш. Илек булган нәтиҗәләрне акларга, Россия беренчелеген җиңеп, Европа беренчелегендә катнашырга. И повторять свои былые результаты, выиграть первенство России и поехать на первенство Европы. Бөгелмәле Никита Бухаров ил күләм ярышта катнашырга планлаштыра гына. Беренче сыйныфтан грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче егетнең дә нәтиҗәсе юк түгел. 10 ел эчендә спорт мастеры кандидаты булган. Соперники достойные, есть с кем побороться, соревнования хорошие, тем более, что ехать не так далеко. Көндәшләр дә ярышта шәп. Мин грек-рим көрәше буенча спорт мастеры кандидаты булдым. Иделбуй федераль округында катнашып, аны раслап, спорт мастерын алуны планлаштырам. В федеральном округе, чтобы подтвердить его и двигаться уже дальше на мастера спорта. Туше федерациясы президенты Николай Богданчиков сүзләренчә, бүгенге спортчыларның уңышында Татнефть компаниясының өлеше зур. Сейчас собрался и подбирается неплохой тренерский состав. Это те ребята, те тренера, которые отдают всю свою душу. Тренерлар җаннарын, вакытларын биреп эшли. Аларның максаты тәрбияләү генә түгел, мәхәббәт уяту. Спортка гына түгел, иң мөһиме тормышка мәхәббәт уяту. Тормышны яраткан кеше уңышка ирешә. Максатыбыз үсмерләребез көрәш көләмендә дә, тормышта да уңышка ирешә алу. Хезмәт белән барда килә икәнне җиткерәбез. В собственном ковре, так и в жизни. Әлмәтне Олимпия резервы спорт мәктәбе көрәшчеләре тәкъдим итте. Нәтиҗәдә бездә 4 алтын, 3 көмеш медаль калды. Җиңүчеләр һәм кубоклар алучылар Хакимжан Давронов, Ильяс Зинуров, Адель Насибуллин һәм Илдан Төхбәтуллин. Көмеш медаль ияләре Тимур Гарипов, Ринал Салахетдинов һәм Самандар Мадумаров. Алар 30 гыйнвар 1 февраль аралыгында узачак Иделбуй федераль округы ярышларында катнашачак. Әлмәттә чаңгы сезоны ачылды. Снежинка спорт һәм ял базасында күп кенә спортчыларыбызга битараф булмаган әлеге спорт төре буенча ярышларга старт бирелде. Сәгать иртәнге 10. Урамда салкын буранлы җил булуга карамастан спортчылар масса күләм чаңгы ярышына күпләп җыелган иде. Бу юлы иң кече чаңгычлар ярышында 100дән артык спортчы катнашты. Яңа һәм профессионал уенчылар өчен 1 километрдан алып 10 километр озынлыктагы дистанциялар әзерләнгән иде. Әлмәттә чаңгы спорты тиз үсеш ала. Булар барысы да Татнефть компаниясының ярдәме нәтиҗәсе. Соревнования – это первый этап, то есть у нас в течение зимы. Бу ярышлар беренче этап, ягъни бездә кыш дәвамында шундый 3 этап булачак һәм алар чаңгы спорты федерациясе ярдәмендә уза. 12 февральдә безне Татарстан чаңгы юлы акциясе көтә. Быел без аны гадәттәгечә ипподромда түгел, экстрим парк территориясендә үткәрергә планлаштырабыз. Рассматриваем экстрим парк, территорию экстрим парка. Чаңгы дашуы Алина өчен хоббига әйләнгән. 16 яшьтән чаңгы спорты белән шөгыльләнүче Алина Мөхтабарова үзе генә түгел, балаларын да чаңгы шуарга өйрәтә һәм башка спорт төрләренә дә улларымны җәлеп итәргә тырышабыз ди. Спорт ул безгә сәламәтлек бирә. Мин аның белән спорт белән балаларымны да өйрәтергә тырышам. Чыныктыра ул безне. Эштә һәм Мин чаңгыда шуарга бик яратам. Шулай ук башка спорт төрләрендә үз итәм, ләкин иң яраткан спорт ул минем өчен чаңгыда шу. Ярышларның максаты өлкән буынны һәм яшьләрне даими рәвештә чаңгы белән шөгыльләнүгә җәлеп итү. Шулай ук халык арасында физик культура һәм спортны пропагандалау. Бу балалар белән чаңгы шуыш ярышларына килдек. Безнең бүген командада 5 балай, 12 яшьтән 17 яшькә хәтле. Бар балалар үзләре заниматься итәләр, монда тренировкаларга киләләр. Кайберләре үзләре инде минем белән мәктәптә эшлибез. Бик зур рәхмәт бу бәйрәмне, соревнованиеларны оештыручыларга инде. Мин 5 ел йөрим, менә бик яхшы. Рәхмәт организаторым. Ел сайын сәламәт яшәү рәвеше алып баручы кешеләрне җыя торган чаңгы трассасы кемгәдер җиңел бирелде, ә кемдер өчен кыенлыкларсыз узмады. Чөнки чыннан да чаңгы трассасы катлаулы ясалган. Ярышның нәтиҗәләре яшь аралыгын исәпкә алып билгеләнде. Чаңгы шу ярышлары кышкы Олимпия уеннарына 1924 елдан кертелгән. Бүген Снежинка ял итү үзәгендә ярышта катнашучылар 3 километрдан 10 километрга кадәр аралыкны уздылар. Әлмәттә бадминтон белән шөгыльләнүче балалар ил күләмендә дә яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Татарстан Республикасы җыелма команда составына керүче спортчыларыбыз да бар. Тик халык арасында бадминтон киң таралмаган, югыйсә ул кулланучылар өчен иң арзаны санала.
Бадминтон бойынша бушлай тренировкалар 7 яшьтәге һәм өлкәнрәк балалар өчен уздырыла. Теләге булган баланы бүген дә алып килергә була. Моның өчен Түбән Мактаманың Диван спорт комплексында Әлмәтнең 2 яки 21 мәктәбен сайларга була. Он сам появился в Альметьевске в 2012 году. Здесь были организованы любительские группы, дети немного занимались. В 2016 году я приехал из Казани, и мы открыли здесь центр развития бадминтона, начали набирать детей. Тогда их было где-то около 40-50, сейчас порядка 400 уже детей занимаются. Бүген Әлмәтнең 6 спортчысы бадминтон буенча республика җыелма командасына кергән. Шуларның берсе Раил Мәрдәншин. Позвал друг и начал заниматься. Каждый день пытаюсь чего-нибудь достичь нового. В том году были соревнования в Питере, в Гатчине. Я занял 3-е место. Играть дальше в бадминтон, достигать новых побед и выиграть Олимпийские игры. 12 яшьлек Нурислам да Олимпия чемпионы булырга хыяллана. Ул яңа гына Чиләбедә узган бөтен Россия ярышларынан беренче урын алып кайткан. Сначала я с мамой ходил так, просто любительски. Потом мама говорит, может, походишь, если не понравится, ну, уйдешь. Я такой, ну, давай. Походил, мне понравилось, начал заниматься. Вот, занимаемся каждый день, с понедельника по пятницу, в субботу, воскресенье, какие-либо соревнования. Башка спорт төрләре сыман бадминтон да Татарстан нефтчеләренең канаты астында. Татнефть компаниясе ярдәме белән бездә 2 елга якын бадминтон буенча спорт клубы эшләп килә. Әлмәттә бадминтон 2012 елдан үсә. 2 мәктәп территориясендә урнашкан зал әлеге спорт сөючеләрнең төп шөгыльләнү урыны булып тора. Әлегә шулар, мин Динә Хәсәншина һәм монтаж операторы Ленар Курбанов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булып.